Тотам. Зәңгәр трактор, КамАЗ, сіз бигрәк кызу йөрисез. Артыгыздан куып җитеп булмый үзегезне. Рамай, бәлки бергәләп күңелле уен уйнарбыз. Әйдәгез, алайса Түбәтәй дигән уен уйныйбыз. О, ул бит татар халкының яратып уйный торган уеннарының берсе. Рамай, син алдан әзерләнеп килгәнсең. Түбәтәй кигәнсең. Түбәтәйең матур бизәкләр белән бизәлгән. Рәхмәт, дуслар. Я ничек, уйныйбызмы Түбәтәй уенын? Уйныйбыз. Туп, Түбәтәй. Түбәтәйем укалы. Матур шиккән Түбәтәйем менә кемдә тукталды. Ә Түбәтәй зәңгәр тракторда тукталды. Зәңгәр тракторны ни эшләтәбез? Ул безгә берәр акробатик күнекмә эшләп күрсәтсен. Ай-яй, зәңгәр трактор, син бик оста икәнсең. Ә без уеныбызны дәвам итик.